Kızlarga бүләк итеп була торган иң яхшы бүләк ул нәрсә? Йөрәк. Нәрсә ул 8 март? 8 март ул кызлар бәйрәме. 8 мартка нинди бүләкләр бирәләр? Чәчәк. Тагын. Чәчәк. Әйбәт бүләк, икесе дә әйбәт. Тагын. Күлмәк. Чәчәк һәм күлмәк. 8 мартка нәрсә бүләк итәләр? Алка. Чәчәк. Алка. Алтынмы, көмешме? Бриллиантлар беләнме? Алтын. Алтын. Бриллиантлары кирәкме? Әйе. Зур кичкенә? Зур. Кыйбат бит ул. Юк. Зур бриллиантлар кыйбат түгелме ни? Юк. Ярар. Әмир. Кызларга нинди бүләк ясадыгыз? Ясыйсыз быел мәктәптә? Технология була. Без кызларга түгел, әниләргә бүләк итәбез. Һәм мин кызларга бүләк итмим, потому что алар безгә 23-га бүләк итмәделәр. Шулай кирәк. Шулай кирәк дип әйтә алмыйм. Кызларга хәтта алар сиңа бүләк бирмәсә дә, бүләк бирергә кирәк дип уйлыйм мин. Нәрсә ясап бирер идең син аларга? Чәчәк. Чәчәк. Кәгазьдән? Урамнан. Урамнан. Чәчәк, урамнан. Син джентльмен икән. Син кызларны яратсын өчен кызлар нәрсә эшләргә тиеш? Bütün детский мирның динозаврларын миңа алып, миңа бирсеннәр. Һәм шул вакытта син аларны ярата башлаячаксың. Әйе. Нәрсә бүләк итеп була кызларга? Чәчәкләр. Чәчәкләр тагын. Заколкалар. Һәм резинкалар. Бу теге акча кыстыра торган. Юк. Кызлар акча ярата бит. Юк. Әйе. Син белми? Чәчәккә. Чәчкә. Чәчләктә торган резинкалар. Кызлар акча ярата. Син шуны да белеп тор. Ярый, 10 сум бүләк итәм. Бик әйбәт. Өнәдә бүләк, дөядә бүләк, шулай бит Аслан. Әйе. Танис, иң шәп бүләк нинди бүләк ул? Алка, чәчәк, торт. Алка, чәчәк, торт. Сезнең сыйныфта матур кызлар бармы? Юк. Күрше, параллель сыйныфларда матур кызлар бармы? Күрмәдем. Димәк, син кызлар күзләмисең. Күзләйм. Синең бөтен гамең Мәктәп. Уку. Кызлар. Кызлар. Мин сезне 7 март белән котлыйм. Мин сезгә алка, чәчәк, торт бүләк итәм. Апама мин ясыйм. Мин аңарга ниндидер вкусняшка. Тәмлүшкә. Әйе. Татарча әйтә. Тәмлүшкә. Тәмлүшкә. Шайтма, тәмлүшкә. Тәмлүшкә. Әнием, тамчылыгы назлы кулларын. Әнием, мин сиңа багышлап җырлар яраткан балаларын. Әнием, тамчылыгы назлы куллары. Әнием, җырлар яраткан балаларын. Әниләргә багышланган бер шигырь синнән әйдә. Ике шигырьме? Берәү дә ярый, икәү дә ярый. Бәйрәм бүген. Нур сев, кояш көлә. Бу иң изге матур бәйрәм яз белән бергә килә. Минем әби бик әйбәт гөл көлеп кенә тора. Балакаем дип әйтеп, сөеп иркәләп тора. Бишбер. Син, афарин, син бөркет.
Әнием, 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 тон жүректей назлы қолларын, әнием тек сиңа бағышлап, жарлылар яраткан кызларын. Ну, бу uşakta малайларын. Рәхмәт сиңа, Аслан. Зур рәхмәт. Сен бик акыллы, бик тәүфиклы, бик тәртипле һәм итәгатьле егетләрнең берсе. Әйдә, менә шушы экранга, шушы камерага карап, барлык дөньяның гүзәл затларын 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән котлап үт әле. Бәхетлек телим, сәламәтлек телим, матур булыгыз һәм сәламәтлек. Мин тагын бер тапкыр әйтәм, сәламәтлек. Ул иң мөһиме. Бәхет, шатлык һәм 3 тапкыр сәламәтлек. Бәйрәм белән сезне. Хөрмәтле гүзәлләребез.